Исәнбез, кадерле укучылар. Оксидлаштыру кайтарылу реакцияләре табигатьтә һәм техникада бик зур роль уйныйлар. Тере организмда бара торган матдәләр алмашы, черү һәм әтешү, фотосинтез процесслары, табигатьтә бара торган матдәләр алмашу процесслары да оксидлаштыру кайтарылу реакцияләре белән бәйләнгән. Оксидлашу кайтарылу реакцияләрен ягулык янганда, металл коррозиясе процессларында, электролизда һәм металл куюда күзәтергә мөмкин. Алар ярдәмендә селтәләр, кислоталар һәм башка кыйммәтле продуктларны табалар. Кадерле укучылар, бүген без сезнең белән дәрестә оксидлаштыргыч, кайтаргыч төшенчәләрен искә төшереп алырбыз. Һәм әлбәттә электрон балансы белән оксидлаштыру кайтарылу реакцияләрен тигезләргә өйрәнәчәкбез. Әйдәгез хәзер оксидлашу дәрәҗәсен искә төшереп алыйк һәм оксидлашу дәрәҗәсен ничек исәпләргә икәнлеген искә кабатлап алыйк. Кушылмада барлык бәйләнешләрне дә ионлы бәйләнешләр дип исәпләгәндә, элементның шартлы кырылмасы оксидлашу дәрәҗәсе дип атала. Элементларның оксидлашу дәрәҗәсен исәпләү кагыйдәләре белән танышып киттек. Ирекле атомнарның гади матдәләрнең оксидлашу дәрәҗәләре һәрвакыт 0-га тигез. Металлның оксидлашу дәрәҗәсе гел уңай, ә неметалларның уңай да тискәрдә була. Әгәр элемент периодик таблицаның төп төркемчәсендә урнашса, элементның югары оксидлашу дәрәҗәсе гадәттә бу төркем номерына тигез була. Мәсәлән, магнийны карап үтик, магний икенче төркемдә урнашкан, димәк аның иң югары оксидлашу дәрәҗәсе +2-га тигез. Элементның иң түбән оксидлашу дәрәҗәсен табу өчен төркем номерыннан 8-не алырга кирәк. Мәсәлән, азотны карап үтик. Азот 5-нче төркемдә урнашкан. 5-тән алам 8-не һәм килеп чыга 3. Димәк, азотның иң түбән оксидлашу дәрәҗәсе -3-ка тигез. Фторның оксидлашу дәрәҗәсе башка элементлар белән булган барлык кушылмаларда да -1-га тигез. Кислородның оксидлашу дәрәҗәсе кислород фториды кушылмасыннан һәм пероксидлардан кала, гадәттә -2-га тигез була. Водородның оксидлашу дәрәҗәсе барлык кушылмаларында да +1-га тигез. Бары тик металлар белән булган кушылмаларда гына аның оксидлашу дәрәҗәсе -1 була. Әйдәгез кушылмада оксидлашу дәрәҗәсен билгеләүне искә төшереп алыйк. Экранда сез натрий 2, хром 2, O7 формуласын күрәсез. Оксидлашу дәрәҗәсен табу өчен химик элементның оксидлашу дәрәҗәсен индекста санга тапкырлар һәм химик элементлар арасын кушабыз. Натрийның оксидлашу дәрәҗәсе +1-га тигез. Аны тапкырлыйбыз 2-га, чөнки натрийның индексына тора 2. Плюс хромның оксидлашу дәрәҗәсе билгесез, аны X дип билгеләйбез. Индекста тора 2-ле тапкырлыйбыз 2-га. Плюс кислородның оксидлашу дәрәҗәсе -2 тапкырлыйбыз 7-га һәм бөтенесенең суммасы тигез була 0-га. Тигезләмәне тишәбез һәм тигезләмәне тишкәннән соң безнең X тигез була 6-га килеп чыга. Димәк, әлеге кушылмада хромның оксидлашу дәрәҗәсе +6-га тигез. Алдагы слайдта сез бакыр 2 гидроксидның калий гидроксиды белән реакциясын күрәсез. Реакцияны язып бетерәбез һәм тигезләйбез. Һәм һәрбер химик элементның оксидлашу дәрәҗәсен билгеләйбез. Реакциядән күренгәнчә, димәк, бернинди химик элемент та үзенең оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртми. Димәк, әлеге реакция оксидлаштыру кайтарылу реакциясенә керми. Магний +O2 килеп чыган магний O. Монда күренеп тора безнең магнийның оксидлашу дәрәҗәсе сол якта 0-га тигез, уң якта +2-га тигез. Димәк, магний оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртте. Кислородның оксидлашу дәрәҗәсе сол якта 0-га тигез, уң якта -2-га тигез. Димәк, кислород үзенең шулай оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртте. Димәк, әлеге реакция оксидлаштыру кайтарылу реакциясенә керә. Магний үзенең электроннарын бирде һәм ул безнең кайтаргыч булып тора. Кислород электроннарын китереп кушты. Димәк, бу реакциядә кислород оксидлаштыргыч була. Химик элементлар үзләренең оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртү белән бара торган реакцияләрне оксидлаштыру кайтарылу реакцияләре дип атыйлар. Кадерле укучылар, хәзер без белән электрон балансы кулланып, реакция тигезләмәсен, оксидлаштыру кайтарылу реакцияләрен тигезләргә өйрәнәчәкбез. Оксидлаштыру кайтарылу реакциясын эшләгән вакытта без башта бирелгән матдәләрне язабыз һәм килеп чыккан матдәләрне язабыз. Мәсәлән, мин алам бакыр плюс нитрат кислотасы. Нитрат кислотасы алам, сый кайтылганны. Килеп чыга бакыр 2 нитраты. Плюс азот 2 оксиды һәм плюс су. Оксидлаштыру кайтарылу реакцияләрен тигезләгән вакытта иң беренче итеп һәрбер химик элементның оксидлашу дәрәҗәсен куеп чыгабыз. Бакыр гади матдә, аның оксидлашу дәрәҗәсе 0 була.
Водород бірінші тіркемде орнашқан, аның оксидлашу дәрежесі +1, кислородныкі -2 тегіз. Азотныкын сынап шығарабыз. 2-ні тапқырлым 2-ке -6, 1-ні тапқырлым 1-ге +1, -6-нан 1-ні алам -5, һәм тегіз әмен шікен вақытта коршыяққа шыға, һәм біздің қопма қаршы тамға білен шыға. Азотның оксидлашу дәрежесі +5 бола. Алдағы келіп шыққан тұз формасында нитрат кислотасы колдығы, һәм шунда нитрат кислотасы колдықлар бірдіслі қобатланалар, шуңа көрі сызаларыны көшіріп язып қойалас. +5 һәм -2. Шынке кислота колдықлары 2 жерде де бірдіслі. Бакырныкын саныйыз. Бакырның мұнда біздің оксидлашу дәрежесі +2-ге тегіз. Алдағы формулаға көшем. Кислород һәр вақтада -2, индексатыра 1-1, 2-ні тапқырлен 1-ге һәм бөлен 1-ге келіп шыға +2. Қарайбыз суныкын. Кислород -2, водород тегіз була біздің +1-ге. Әлі тегізләмен ихтибар белән қарасақ, мұнда біздің 2 химик элемент өзінің оксидлашу дәрежесін үзгәртті. Ол біздің бакыр 0, сол яқта, оң яқта болды біздің +2. Азот +5 сол яқта, оң яқта +5 һәм +2 тегіз. Ләкин біз аның үзгәргәнен язачакбыз. Шуннан соң астқа язабыз. Купрум 0 иде. Орын қалдырабыз электронларын санарға, купрум әйләнді +2-ге. Азот +5 иде. Азот әйләнді біздің +2-ге. Демек, 2 химик элемент өзінің оксидлашу дәрежесін үзгәртті. Бірсе электронларына берді, икенчесе электронларына кетіріп көшті. Бакырның оксидлашу дәрежесі 0 иде, үзгәрді +2-ге. Һәм бұл 2 электронына берді. Язабыз, 2 электронына бергенлеген күрсәтәбез. Азот +5 иде, үзгәрді +2-ге. Ол 3 электронына кетіріп көшті. Электронларны яздық. Шуннан соң, неше электрон бергенлеген язабыз оң якка. Демек, бакырның келіп шықты 2 электрон берді, 2 санын язабыз. Азот берді 3 электрон, 3 санын язабыз. 2 белән 3-ке уртак кабатлыны табабыз. Уртак кабатлы була безнең 6. 6-ны беләм 2-ге 3, 6-ны беләм 3-ке килеп чыга 2. Демәк, бу безнең килеп чыкты коэффициентлар реакция тигезләмәсе алдына куярга тиешле коэффициентлар килеп чыкты. Бу эшле кайсына туры килә? Бу эшле бакыр 2 плюска карыйбыз һәм бакыр 0-га карыйбыз. Әрдә химик элемент реакциянең уң ягында һәм сул ягында бер генә тапкыр очрый икән, 2 якка да язабыз. Купрумның +2 алдына куям эшлене. Купрум сул якта да бер җирдә очрый, уң якта да бер җирдә очранга күрә 2 якка да куям тигезләр өчен эшлене. Карыйбыз азотны. Азотның бу икелек агыла +2 һәм +5-ке. Әгәр дә реакция тигезләмәсен карасагыз, +5 безнең уң якта да бар, +5 сул якта да бар. Әгәр дә химик элементның оксидлашу дәрәҗәсе берничә җирдә очрый икән, анда куймыйсыз. Кая очрый бер генә җирдә, мәсәлән, азот +2 белән тора безнең реакциянең уң ягында, һәм уң ягында +2 алдына бу икелене куябыз. Біз табылған коэффициентларны куйдык. Хәзер калганнарын үзебез санап тигезләп бетерәчәкбез. Иң соңгы тигезләнә водород һәм кислород. Водород һәм кислородка кадәр булган барлык химик элементларны тигезләп чыгачакбыз. Бакыр безнең сул якта. Уң якта 3, сул якта шулай килеп чыкты 3. Саныйм азотны. Азот безнең уң якта молекулаларында 3 литра, индексатора 1 һәм җәятышынан соң тора 2. Берне тапкырлым 2-ге һәм тапкырлым 3-ке килеп чыга 6. 6 плюс икенче формада азот безнең тора 2. Демәк 6 плюс 2 реакциянең уң ягында азот безнең 8 атом алынган. Реакциянең сул ягын карыйм. Сул якта безнең бер генә азот тора. Демәк мин 8-не белән 1-ге килеп чыга 8. Демәк без азотларны сезнең белән тигезләдек. Тигезлибез хәзер водородларны. Водород минем сул якта 8. Карап барам, уң якта бер генә җирдә очрый, 8-не беләм 2-ге килеп чыга 4. Демәк, без сезнең белән водородларны тигезләдек. Хәзер соңгысы калды безнең кислородларны санарга. Сул якта 8 тапкыр 3, 24 кислород, уң якны карыйм. 3 тапкыр 2, 6, тапкырлым 3-ке килеп чыга безнең 18. 18 плюс 2, 20, 20 плюс 4 килеп чыга 24. Демәк, без сезнең белән электрон балансы белән әлеге реакцияны тигезләдек. Шуннан соң реакция тигезләнеп беткәннән соң оксидлаштыргыч һәм кайтаргычны язачакбыз. Бакыр үзенең электронын бирде, ул безнең кайтаргыч булып тора. Электроннарны бирүче кисәкчекләр һәм атомнарны кайтаргычлар дип атыйбыз. Һәм аска язып куябыз. Бакыр ул безнең кайтаргыч. Азот +5-тән азот +2-ге үзгәрде, ул 3 электронны китереп кушты. Демәк, электроннарны кушучы кисәкчек һәм атомнарны оксидлаштыргыч дип атыйлар. Демәк, ул безнең нитрат кислотасы молекуласыныкы.
Мәк аска язабыз HNO3. Оксидлаштыргыч. Нитрат кислотасы молекуласында 3 химик элемент. Ул водород, азот һәм кислород атомнарыннан тора. Мәк шу 3 химик элементның кайсысы аркасында ул безнең оксидлаштыргыч булды. Шуннан соң әтер куеп языла. Ул булды безнең азот аркасында оксидлаштыргыч, чөнки азот безнең электрон баланста катнашты. Азот +5 аркасында дип язабыз. Кадерле укучылар, без сезнең белән хәзер электрон балансы кулланып оксидлаштыру кайтарылу реакциясын тигезләргә өйрәндек. Һәм реакция тигезләмәсен тигезләдек. Бүгенге алган белемнәрегез сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып калам. Дәресебез тәмам, сау булыгыз.